Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда Гөлназ Кашаева. Күптән түгел Мамадыш шәһәрендә креатив шоналар фестивале үтте. Анда Түбән Каманың Татарча Мюнхгаузен командасы беренче урынны яулады. Бүген бездә кунакта команданың башлыгы Түбән Кама Үзәк мәчетенең яшьләр бүлеге җитәкчесе Карим Хасанов. Исәнмесез. Исәнмесез, ассаламу алейкум, хәерле кичләр. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Һәм беренчедән без сезне чын күңелдән җиңү белән котлыйбыз. Аллаһтан рәхмәтләр булсын. Рәхмәт. Икенчедән, менә ничә килограмм конфет һавага аттыгыз? 5-6 килограмм конфет булды инде. Бөтенесе шунда калды. Аллаһка шөкер. Моңа хәтле Санифест фестивалендә катнашкан идегезме? Кем белән берлектә бу эшне алып барасыз? Әйе, узган елны катнаштык, гран-прины яуладык. Һәм катнашуда безнең яшьләр бүлеге җитәкчесе буларак, без үзебез яшьләр белән һәм безнең фәнни сабый матбугат җитәкчесе белән бергә шул идеялар белән бергәләшеп шундый шананы ясадык инде бергәләшеп һәм катнаштык. Команданың атамасы бик кызык. Татарча Мюнхгаузен. Кемнең идеясе ул? Мюнхгаузен ул безнең фәнни сабыйның идеясе. Татарча дигәч, аның үзенең историясы бар. Мине шул Мюнхгаузен буларак, мин үзем Мюнхгаузен булдым. Армияга алып киткәндә исемне сорыйлар. Исемең диләр. Мин Хаузен дим. Званиең диләр. Мен әйтәм, бар, уннан артык инде, барун дим. Шуннан мине барун Мюнхгаузен дип атый башладылар. Әйе, шул. Татарчасы димәк, уңган барон Мюнхгаузен. Әйе, уңган барон Мюнхгаузен булды инде. Ярар. Санифест фестивалендә ничә команда катнашты гомумән? Нинди өлкәләрдән һәм кем белән ярыштыгыз? 54 команда булды. Ул Санифест безнең Россия күләмендә үтте. То есть Волгоградская областьтан булдылар, Мәскәүдән дә булдылар кебек. Һәм әлхәмдүлилләһ шулар арасында без беренче урын алдык. Әйе, сезне беренче каналдан күреп алдык. Хәбәрләрдә Кемеровский, Владимирский областлардан да килгән катнашучылар булды. Әйе, беренче каналда бездән интервью алдылар, Россия каналларда шундый каналлар бездән интервью алдылар, шуларга интервью бирдек. Алга приехали да. Хаузен дип шакыралар. Мен әйтәм, мин Хаузен. Синең нинди званиесың дигеләр дә. Мен әйтәм, минем званиелар бар, 10 штук бар. Шуннан миңа барун Мюнхгаузен дип атадылар. Түбән Кама Үзәк мәчетенең яшьләр бүлеге җитәкчесе Татарча Мюнхгаузен ролендә барон буш кул белән килми, урта гасыр пушкасы формасында ясалган чана тәкъдим итә. Күчтәнәш дип аталган корылма конфет һәм салютлар белән ата икән. Менә сезгә Түбән Кама шәһәреннән, Үзәк мәчеттән яшьләр алып килде менә шундый күчтәнәш. Бу безнең күчтәнәш булачак һәм бу безнең менә монда күрсәгез, җибәрә бу безнең конфетлар. Гадәти булмаган корылманы кул астында нәрсә бар шуннан ясыйлар. Моның өчен егетләрнең 2 ай вакытлары китә. Санифест халыкара фестивале Мамадышта уза, анда 54 команда көч сынаша. Иҗади ярыш булгач, һәркем жюри әгъзаларын шаккаттырмакчы була. Шулай да Түбән Камаларга тиңнәр булмый. Безнең егетләр креатив шана номинациясендә җиңү яулый. Аллаһ та безнең изгелекләребезне кабул итсен. Илләребез тыныч булсын. Әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз сәламәт булсын. Безгә яшьләргә тагын да шундый актив булырга булсын. Халыкара фестивалендә Камаланы бистәсенең эретеп ябыштыру монтаж көллияте филиалы һәм Алан яшьләр үзәге катнаша. Шулай нефть химиясе һәм нефть эшкәртү көллияте студентлары да үз көчен сынап карый. Гран-при ияләре дип Казан һәм Мамадыш командалары таныла. Алар 150 мең сумлык приз фондын бүлешә. Әйтегез әле, киләсе елда да катнашасызмы һәм әзерлек кайчан башлыйсыз? Алла бирса, менә бу елда аңладык бит инде, шул планнар кай вакыт шулай шынга килми инде, күрсәтеп булмышка күрә, Алла бирса, чакырсалар, барабыз, катнашабыз. Чакыр көтәсез. Әйе, безне чакыралар. Мин карадым анда бәяләр критерийларын. Алар өчәү. Беренчедән кызыклы конструктив идея, әйме? Аннары креатив эпикировка һәм төшү ераклыгы. Ул да җитмәсә, төшер алдыннан иҗат номер.
Менә хәзер сорау туаймы? Сезгә кем ярдәм итәр? Буларны барсында ничек тормышка ашырасыз? Без бөтенесе дә булды бездә. Иҗади номерда булды, үзебезнең шонасы да булды. Әлхәмдүлилләх, һәм ераклыкта да артта калмадык без. Еракка киттек. Үзебезнең идеялар белән, яшьләр белән җыелышып, шул идеялар белән янып, шундый беренче урын алдык шуңа күрә. Җиңү дипломы кулдаймы? Истәлекле бүләктән тыш бу фестивальдә тагын нәрсә кыйммәтле? Менә нәрсәдә иң кыйммәтле? Үзебезгә ничек рәхәт булып китә? Җиңүсе дә түгел, менә безнең конкурентлар безнең эшебезгә, безнең шоналарга карап торганда, үзебезгә дә рәхәт булып китә. Ләкин без иң беренчедән җиңү артыннан түгел, без үзебезнең менә шул мөселман оешмалары, яшьләре шундый конкурсларда, шундый турнирларда катнаша алабыз икәнебезне, үзебезнең идеяларыбыз булганын күрсәтәсе, менә шуны күрсәтәсе килә иде иң беренчедән. Һәм эшебез шундый яхшы булды да, беренче урын шуңа күрә алдык. Булай самый русча там главный идея. Һәм күтәренке кайфтыр инде. Әйе. Сез шәһәрнең үзәк мәчетендә яшьләр белән эшлисез. Нәрсә белән шөгырьләнәсез? Без волонтерлык ягыннан да, әлхәмдүлилләх, Аллага шөкер, эшлибез. Шул пандемия вакытына да, Аллага шөкер, без әзер булдык. Әби бабайларыбызга, инвалидларга, сәламәтлек авырулары белән туган балаларга булыштык. Әлхәмдүлилләх, шул безнең шундый проект бар, Корбан һәм Рамазан, Шиксез Рамазан дигән проектлар бар. Алар эшли, пандемия алдыннан да эшләделәр. Һәм шуңа күрә ул проектларда без әби бабайларыбызга, шул инвалидларга Корбан итләрен тараттык, шулай ук продуктовый наборларны тараттык. Шул безгә мохтаҗларга, инвалидларга, балаларга шул волонтерлар белән бергәләшеп. Соңгы вакытта, Кәрим, бөтен дөнья дип әйтик, социаль оешмалар барысы да интернет аша эш алып баралар. Бу юнәлештә сезнең эш алып барыламы һәм сезнең интернет челтәрендә битегез бармы? Мәсәлән, анда TikTok дип әйтик. TikTok әле бездә юк, ләкин Instagramда, Аллага шөкер, шул постларны язабыз, фотография, эшебезне күрсәтәбез гомумән. Яшьләребезнең шул оешманың Instagramы бар да, һәм Мөхтәсибат НК дигән мәчетебезнең Instagramы бар. TikTok турында әле уйлыйбыз, ничегрәк керергә икән, эшебезне ничек күрсәтергә икән уйлыйбыз әле. Ләкин кермәдек шул. Ярар. Көтеп калабыз алыста сезне. Тырышабыз. Бу ел туган телләр һәм халык бердәмлеге елы дип игълан ителде, шулай бит? Сезнең яшьләр бүлеге нинди ниятләр, идеялар белән яши? Безнең яшьләр арасында ничек шагыйрьләр дә бар һәм шигырь конкурсларында катнашучылар да бар. Үзем мин менә бер ай элек Татар сүзе дигән конкурста катнаштым. Җиңеп булмады, ләкин Аллага шөкер, рәхмәт хатын алдым үземә. Шул һәм гомумән алдынгы конкурсларда да Татарстан Республика күләмендә беренче урыннар алган бар. Үзебезнең арабызда шагыйрьләр да бар, шигырьләрне язучылар да бар. Һәм шулай катнашабыз конкурсларда. Һәм беренче урыннар алып кайтасыздар инде. Алдынгы беренче, икенче, өченче урыннар алабыз. Һәм инде сөйләшүбезне тамамлап, Кәрим, безнең тамашачыларга сездән теләкләр. Шакырганыгыз өчен Аллаһтан рәхмәт булсын. Теләгемдә әби бабайларыбыз өчен, әти-әниләребез өчен дуа кылыйк. Балаларыбызны тәрбиялик. Үзебез дә яшьләр өчен шулай тагын да актив булуыбыз, актив булырга дип инде бергәләшеп эшләргә язсын. Шул. Үз чиратта без сезгә изге яхшы теләкләр теләп калабыз. Кызыклы һәм иштәлекле әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең белән тагын очрашуыбызны бик көтеп калабыз. Аллаһтан рәхмәт булсын. Исегезгә төшерәм. Бүген студия кунагы булды Түбән Кама үзәк мәчетенең яшьләр бүлеге җитәкчесе Кәрим Хәсәнов. Яңа очрашуларга кадәр.